Ишек. Ишәк түгел, ишкәк. Миңа барыбер. Чөнки син бозау. Бозаудан минеке кебек катер тавышы чыкмый. Күтеңдә син һаман бала чага. Китер хатын пычакны, кисеп атам бырчакны. Нигә алып килдең син мине шушы утрауга? Җаным, менә шушында ятып, башыңа әзрәк акыл кермәс микән дим. Монда интернет юк. Instagram, WhatsApp берсе дә эшләмәячәк. Аларда да рецепт кына карыйм мин. Карыйсың инәң башмага, дөньяны онытып кереп китеп, бөтен нәрсәне көйдерәсең. Тукта. Ә син минем назымнан башка ничек тормакчы буласың? Нәрсә баш авыртуың биттеме әллә? Ха, анаңы да алып киләм.